Siren Temirbekov предприятиедә 6 ел эшли. Үз эшен рәссамлыкыннан бердә ким түгел дип саный ул. Кайсы чокырга күпмәрәк сыек битум салырга икәнен, буяуларын палитрада бутаучы сыман төгәл белә. Барысы да һөнәрне яратудан ди. Эш шартлары яхшы. Коллектив яхшы безнең. Без эшлибез бергәләшеп. Соц пакетлар бар. Ярышлар бар. Спорт ярышларына барабыз. Санаторийлар бирәләр, зарплатаны вакытында бирәләр, яхшы. Безнең предприятиедә рәхәтләнеп эшләргә була. Шөкер фреза белән тигез итеп киселә, битум салына, асфальт түшәлә. Хезмәтләре бер төсле тоелса да, һәр сезон үзенчәлекле. Кайнар усул белән ремонт эшләренә бүген генә керешкәннәр. Беренче кен чыктык. Пока погодные условия плюска күчкәч, стабильный, анары уже вот горячий белән тотындык эшләргә. Погода плюс 10-ка күчкәч, уже стабильный, уже кеннәр, анары уже асфальт укладчик белән ямочный ремонт карты у нас запланирован инде. Чистый поляк Субай Нурлатта була юлда, анары Кузайкин Нурлат була безнең восстановление анда була, анары Нурлат Шламка юлында да безнең була ямочный ремонт карты белән. Регенерация була безнең быел Кузайкин Нурлат юлында. Шөкер шакырларны ремонтлаудан тыш быел Нурлат юлчылары Сәләңгеш, Ерепкино, Бикүле һәм Белорозеро авылларында вак, таш һәм ком катнашмасы белән юллар салмакчы. Шәһәрдәге Мәскәү, Киев, Некрасов, Чехов, Чаллы, Бәхетле, Островский, Медведский урамнары да яңарырга тора. Моннан тыш быелгы планга 30 ишек алды территориясе кертелгән. Штаттагы 110 һәм вакытлыча алынган хезмәткәрләр юлларның хезмәт итү вакытын артуына максат иткән. Юлларны карап туру һәм аларга хезмәт күрсәтү иҗатка тиң дисәк тә була. Моннан тыш әле җаваплылык, аралашучанлык, активлык, максатчанлык, интеллект, кешелеклек сыйфатлары, дуслык һәм бер-береңә ярдәм итүдә кирәк. Иң мөһиме, эш сиңа ошарга тиеш, һәм инде син аннан рәхәтлек кичерергә тиешсең. Нәкъ менә чираттагы шедеврын тудырган оста төсле. Мостовик җәмгыяте хезмәткәрләре дә бүген юлларда. Ширмешән елгасы аша күперне аклык-каралы төсле итәләр. Максатлары автотранспорт өчен куркынычсыз шартлар тудыру. Проводим очистку мостов каждый год. Без күперләрне ел сайын чистартабыз. Бер ел эчендә тимер корылма буяу куба пычрана. Без аны махсус буяу белән яңартабыз. Бүген эшләтеп җибәрелгән асфальт бетон цехыннан китерелгән кайнар асфальт чокырларга салына. Гидрокаток ярдәмендә уелган җир юкка да чыга. Эшне көйле алып барыр өчен техника җитәрлек. КАМАЗлар, фронталь тиягечләр, экскаваторлар, асфальт салучылар, катоклар һәм башка транспорт чаралары бар. Эшче куллар кирәк. Бүген идарә, ПТО инженеры һәм юл мастерына мохтаҗ.